Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Biz sizin bilen bugün zengin ekranlar yanında tağım bir temli rizq әзерләрбез Алла бирса. Ул бик тиз әзерләнә. Кичтән әзерләнеп пешеп калган бәрәңгегез булса кабыклы, кабыгын чиз тартып, менә шулай аны ит белән тутырып пешереп була. Бәрәңгене инде шулай суда пешереп алдык, һәм чиз тарттык. Яшел борчак кирәк булыр. Ит, сыр, йомырка, каймак, üstüne әзрәк кенә бизәр өчен помидор кирәк булыр безгә, һәм инде яшел тәмләткечләр. Эшебезне иң беренче без бәрәңгедән башлыйбыз. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Бәрәңгене урталай бүләбез. Бәрәңгенең зуррагырагы булса, бик тә әйбәт була. Шулай бәрәңгенең эчен алабыз. Ит тарткыч аша суган кушып бергә чыгардым. Хәзер анда без борыч салабыз. Әлбәттә, туз инде. Теләге булган кеше сарымсак та сала. Һәм инде яшел борчак та истәп җибәрәм мин монда. Укроп, петрушка, нинди яшел тәмләткечләр бар инде. Шуны салып турап җибәрәбез хәзер Алла бирса. Bizning farışыбыз әзер булды. Хәзер инде без аны бәрәңгеләр өстенә салып чыгабыз. Менә инде бәрәңгеләребезне шулай ясадык. Хәзер өстенә соус ясыйбыз. Аның өчен инде мин менә шулай каймак алам. 1-2 аш кашыгы. Bir yumurka ısıtabız. Hem indi şunday uğulgan sırını salıp jiberəbiz. Bulgatabız. Hem indi əzir bərəngilərimiz üstüne biz şulay kaşık bilen sousumuzni salıp çıgabız. Hem bunun üstüne biz pomidor kesekləri koyup çıgabız. Tabağa əzginə şulay su salıp jiberəbiz. Bik küp gerekmi? 1-2 iç kaşık. Hem indi 180 graduslu mişke 15 minutka koyabız. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'a tapşırdık. Менә şulay. Менә indi təmli islərin çağırıb bizning rizqimiz әзер buldu. Менә Subhanallah, şunday altın su tiskə kirib. Ana hörmətli tamaşaçılarım, şunday bizning təmli tuturgan bərəngimiz әзер buldu. Aşlarınız təmli bulsun, şunday təmli rizqlarını pişirib, ailənizni, tuğanlarınızı, dostlarınızı silarga Xuday nasip etsin.